Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кыр эшләр көндәлеге. Шәшү тәмам, эшләр дәвам итә. Бүген табигать сакчылары һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Ракета яшүсмерләр клубында беренчеләр фестивале уза. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре язгы шәшү кампаниясын тәмамлады диярлек. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча 28270 гектар мәйданда шәшелгән язгы культуралар ярыйсы үсеште. Техник культураларда планлаштырылган мәйданда шәшелеп беткән. Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча бүгенгә тәмам ителгән шәшү мәйданнары 41895 гектар мәйданны били. Шуның 28270 гектарында язгы культуралар бу планлаштырганның 99,2% тәшкил итә. 9608 гектарда техник культуралар рапс, җитен, көнбагыш, гәрчиш һәм башкалар шәшелгән. Хотелось бы как управление лучшего. Все равно не зря на селе всегда говорили: сеешь грязь, будешь князь. Поэтому посевную кампанию необходимо нам еще усиливаться технически и проводить ранний срок сева. Такарликов исемендәге акционерлык җәмгыятенең сөрү җирләре 15 000 гектарны биләп тора. Хуҗалык уңганнары анда күп еллык үлән, силос өчен кукуруз һәм ашлык үстерә. Быел 1200 гектар мәйданда планлаштырылган. Неплохие всходы получили. Мы посеяли 2100 гектаров ячменя и где-то 1200-1300 гектаров пшеницы. Плюс к этому у нас озимый клин 2500 гектаров. Правда, из них 200 гектаров пришлось подсеять, потому что из зимы вышли они не очень, не очень хорошего качества, поэтому мы их подсеяли. Хуҗалык җитәкчесе Алексей Грушин сүзләренчә, быел биредә 500 гектар мәйданда карабуда игәргә җыйналар. Тик менә язгы кырау нәтиҗәсендә арпа, көзге будай һәм люцернага бераз зыян килгән. Сорго-суданку в начале июня начнем сеять, это где-то порядка 500 гектаров. Суданка и сорго-суданка — это тоже на корм животным, для сухостоя. В целом в отведенные и принятые агрономические сроки мы успели посеять. Вышли мы, начали, по-моему, 10 апреля. Повторюсь, всходы получили хорошие. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре корткычлар белән көрәш башлаган, шул ук вакытта азык әзерләүгә дә старт бирелгән. Күршебез Ширмешән районының шәшүлек мәйданнары 71600 гектар тәшкил итә. Шуның 37161 гектарында иген, 9800 гектар кизге, калганнарында башка төр язгы культуралар ияләр. 16000 гектар мәйданда рапс, гәрчиш, көнбагыш, киндер үстерәләр. Әлеге саннарда фермер хуҗалыкларының да өлеше зур. Шуларның берсе Кормыш авылыннан Дамир Гатин. Ширмешән районы Кормыш авылында яшәүче Гатиннар гаиләсе авылда иң ире фермерлардан санала. Бүген алар 2200 гектар җир эшкәртә. Шуларның 400 гектары Әлмәт районында. Дамир Мирзахит улы Гатин Кормыш авылында туып үскән егет. 14 ел фермер эшчәнлеге дәвамында аның биләмәләре 300 гектар җирдән 2255 гектарга кадәр җиткән. Шул исәптән Әлмәт районы Түбән Аплыл һәм Кызылкыш авылы территориясендәге мәйданнар белән дә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Шайхутдинов Харис абыйга. Ул һәрбер пайщик белән сөйләшеп, миңа кырларны күрсәтеп, һәрберсенең договорлар белән, куллар белән йөреп, миңа шул җирләрне тапшырды. Ул хәзердә әгәр дә нитеп тора инде ул контрольләп, нәрсә нитеп, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүген хуҗалыкта шәшүлек мәйданнарын корткычларга каршы эшкәртү белән мәшгульләр, моңа өстәп комбайннарны да әзерли башлаганнар. Үз эшләрен бетергәч, хуҗалык уңганнары башка авылларга да ярдәмгә чыгалар. 14 ел içinde инде бик күп техникалар алдык. МТЗ 82 тракторлары яңа алдык. Ул инде без высокомаржинальный культура белән шөгыльләнәбез. Ул көнбагыш, междурядка, чәчү, шунарга 2 К700 бар, 744. Бер Неухолог комбайны, бер Акрыс комбайны без бар. Былай техника етерлек. 12-21 эче штук инде.
Фермер хуҗалыгында ел дәвамында 8 кеше эшли. Язын көзен ял алып, башка авылдашларда кыр эшләренә кушыла. Бергәләп көнбагыш, арпа, арыш игәләр. Шуңа өстә бүген Гатиннар фермер хуҗалыгында карабуда һәм фацелия чәчү бара. Аларны махсус бал кортлары өчен умарталык янында чәчәләр. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Жеңіл сәнәгать халық кулланышы товарлары җитештерүче тармак. Аның үзенчәлеге үзгәртеп торучы дөньяга тиз арада кереп, тәкъдим ителгән ассортиментка минималь кертемнәр белән төзәтмәләр кертү мөмкинлеге булуда. Азнакайда жеңіл сәнәгать хезмәтчәннәренең һөнәри бәйрәмен билгеләп уздылар. Бу уңайдан Азнакай киемнәре акционерлык җәмгыяте коллективы тантаналы кичә оештырды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Азнакай киемнәре тегү фабрикасы бер кайчанда тынып тормый. Бүгенге көндә биредә 300-дән артык кеше эшли. Коллективны бәйрәм белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм фабриканың генераль директоры Рөстәм Бәзгетдинов котлады. Алдынгы хезмәткәрләргә тантаналы төстә мактау кәгазьләре, акчалата премия һәм бүләкләр тапшырылды. Чын күңелдән шушы һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Үзебезнең фабриканың коллективын, аның шуеларын, аларга бик зур рәхмәт. Эшләре җиңел түгел. Шуңа карамастан, елдан ел үзебезнең хезмәткәрләребез дә артып килә, эшләгән продукцияләре дә артып килә. Алар инде һәр вакыт шәһәребезгә, районыбызга, халкыбызга ярдәм итеп торалар. Бүгенге көндә фабрика Татнефть компаниясының төп тәэмин итүчесе булып санала. Здесь я упаковываю готовые изделия, все это у нас уходит потом на склад, и со склада уже распределяется по предприятию. У нас Татнефть идет заказы, Нижнекамск, Кама, Танека. Ну, в общем, Татнефть, в основном Татнефть. Татнефть компаниясе тарафыннан оештырылган бәйгеләрдә, мастер-классларда да Азнакай киемнәре хезмәткәрләре актив катнашып, югары нәтиҗәләргә ирешәләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген илебездә эколог көнен билгеләп үтәләр. Шулай ук бүген бөтен дөнья әйләнә-тирә мөхит көне. Калабызда экологик тәрбия буенча зур эш алып барыла. Агачлар утыртыла, белем бирү йортларында төрле чаралар һәм очрашулар уза. Әлбәттә, уникаль велоюллар шелтәре булу да экологик транспорт сайлаучы этәргә, бакчага йөрүче, сабыйдан эшкә баручы олуга кадәр самокат яки велосипед сайлый ала. Профессиональ дәрәҗәдә һава, су, туфрак, гомумән табигатьне кайгыртучы кешеләр белән Линә Хәсәншина аралаштым. Әлмәттә табигатькә игътибарлы һәм ихтирамлы булырга кечкенәдән өйрәтәләр. Биредә балалар бакчасыннан башлап эшкә кадәр самокат яки велосипедта барып була. Велоюллар шәһәрнең бер башыннан икенчесенә кадәр җиңел генә барып җитәргә мөмкинлек бирә. Экологик кануннарның үтәлешен Экология һәм төзекләндерү департаментыннан тыш Экология министрлыгының территориаль идарәсе күзәтә. Аның күзәтчелегендә республиканың көньяк-көнчыгыш районнары. Алар һава, су, туфрак сагында тора. Шулай ук халык мөрәҗәгатьләрендә кабул итә. Самая главная задача – это обязать нарушителя устранить нарушение. Мы выносим предостережение в соответствии с действующим законодательством, предостережение о недопустимости нарушения обязательных требований, в соответствии с которыми нарушитель несет обязанность именно по устранению нарушения. Транспорт саны күп булу атмосфера һавасының сыйфатына йогынты ясый. Лаборатория эшчәнлеге экологик күзәтчелек тәэмин ителешендә бик мөһим. Шуңа күрә стационар станциядә күчмәсе дә бар. Передвижная лаборатория оперативно выезжает по жалобам населения, по обращениям в рамках экологического мониторинга и надзора. Передвижная лаборатория определяет такие основные загрязняющие вещества в атмосферном воздухе. Это оксид углерода, окисло азота, углеводороды, сероводород и диоксид серы. Бүген башка көннәрдә кебек үк белгечләр халыкка чиста һава, су һәм әйләнә-тирә мөхит тели. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Битараф булмаган әлмәтлеләр махсус хәрби операцияның башыннан ук өлешчә мобилизация барышында чакырылган гражданнарга гуманитар ярдәм җыюда катнашалар. Элегрәк инде хәрби зонада хезмәт итүче сугышчыларга азык, телек, гигиена чаралары, медикаментлар һәм кирәкле техник җайланмалар тапшыру турында әйтелгән иде. Яңа стоматология хезмәткәрләре дә сугышчыларга ярдәм итә. Бу юлы клиника ашыгыч ярдәм машинасын җибәрде.
Бүгін bu Новый стоматология клиникасының инде 3-ші гуманитар ярдәме. Бу юлы алар медицина хезмәткәре көненә багышланган чараны үткәрүдән тыелып, ул чыгымнарны санитар машина сатып алуга юнәлдерергә карар кылам. Автомобильнең бурычы яраланган кешене мөмкин кадәр тизрәк иң якын медицина пунктына җиткерү. Зыян күрүчеләрнең тормышы нәкъ менә эвакуация тизлегенә бәйле дип санала. Махсус хәрби операция зонасына җибәрер алдыннан автомобиль капиталь ремонтлана һәм аны саклагыч төскә буйлар. Моннан тыш яңа стоматология клиникасы коллективы беренче кирәклек товарлар һәм продуктлар, авыртуны баса торган препаратлар, яңгырга чыдам плащлар, сеңдергеч кием салым, носкилар, бинтлар, дарулар, тонометрлар, стоматологик материаллар һәм башка кирәк яраклар җыйган. Шәһәрнең кайбер башка эшмәкәрләрдә зур ярдәм күрсәтә. Шулай итеп, госпитальнең 6 ашыгыч ярдәм автомобиле өчен яңа шиннар комплектларын җибәрелә. Бөек Ватан сугышын бөтен ил җиңде. Шуңа күрә бу авыр мизгелдә беренче бурыч барлык мөмкинлекләрне кулланып ярдәм итү дип билгеләп үтте яңа стоматология директоры Илгиз Мусин. Наш личный состав в моем лице благодарит стоматологическую клинику, как новая стоматология, за вот такой вот чудесный аппарат, машина. Все дошло, спасибо огромное, все будет использоваться для победы. Соңгы мәгълүматлар буенча автомобиль адресатына барып ирешкән. Димәк, әлмәтлеләрнең изге гамәлләре тормышка ашкан дигән сүз. Республиканың 8 шәһәрендә фестиваль первых беренчеләр фестивале мәйданчыкларында 4000-гә якын бала җәйне каршы алды. Фестиваль Россиядә беренчеләр хәрәкәте проекты тәкъдиме белән үткәрелә. Әлмәттә әлеге чара тәүге тапкыр узды. Россия Федерациясы президенты ярдәме белән оештырылган проект бөтен илнең балаларын һәм яшьләрен берләштерә. Аның максаты яшь буынны җәмгыятьтә тулы хокуклы тормышка әзерләүгә. Шул исәптән аларның дөньяга карашын Россиянең традицион рухи һәм әхлакый кыйммәтләре нигезендә формалаштыруга юнәлдерелгән. Детство, оно один раз. Дети должны почувствовать всю радость и прелесть того, что они дети, потому что это счастливая пора, когда они играют, они беззаботные. Ракета яшүсмерләр клубында балаларны мәдәни масса күләм программы көтте. Интерактив мастер-класслар, милли уеннар, концерт программасы һәм ишегалды лагеренең презентациясе үткәрелде. Фестиваль балаларга беренчеләр хәрәкәте проектларында катнашырга, илнең төрле почмакларыннан яңа дуслар табырга мөмкинлек бирә. Оештыручылар фестиваль программасын төрле яклап бай дип ышандыра. Ул җәй буе ишек алларында үткәреләчәк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.